16-сы 23-сі майда республикабыздың баш қаласында туғанлық халықара милли театрдар фестивалі оды. Барығы тұрағында ентіклеп, студиябыт қонақтары Рәсейдің халық артисі Хұрметулла Өтәшев һәм программа директоры Айғылау Сынтимир Қадасағитова мен әңгімеләшәбет. Хайырлы иртә қонақтар. Хайырлы иртә. Шундай мәртәбәле сара алдынан бізге студияға қонаққа инеп сығуығыз үшін зор рәхмәт. Фестивальдің тарихы бай бетінде 1991 елдан ұзғарылған байрам бұйыл бұна Өфі қаласының 450 еллық юбилейіні да ұзарға тұра бетінде әдірлік несік? Аллаға шүкір, әдірлік бараң. Бірінші фестиваль тегес 91 елда олды. Мұна өзімдің шәқси архивымдан алып келдім афиша, сақыру программы деп айтайын. Әйткенде, 2 ел барышында ядылышы деп айтайын, форматта хақланып өзгермей келді. Шоға көре бекті рәхмәтлі біз. Әлбетте, біздің тәугі фестивалі хақында еткенде, ол сәбиттердің әлі бар уақыты ені, біздің туғандарымыз башқа төбектерден тебетегенде келді, һәм бекті үдінселіклі Рифқат Акилович Исрафилов үштіріп бергені бітті башлап берді, һәм бүгінгілей қатырыбызда олардың несік ойындары, актерский клубтар тебетегенде әр кескіхін, әр бір милли театр өдінің миллилігін ризықтары менен, ойындары, қоранымдары менен спектакльден тұш. Аралышулар болды, шуға көре бүгінгілей қатырымда әр бір фестивальдәлі қатнашырға насип болды. Бұл ұлы байрам Алла берха бізді күті алды. Бек қызықлы бұна бұйылғы фестивальға қайғы елдерден көпмі театр коллективі келуі күтілі? Бұйылғы фестиваль турағында әйткәндә әдірәк форматы үҙгәртелде. Элек туғанлык фестивалі түрки тілі спектакльдәр генә катнаша. Бұйылғы туғанлыкта біз бұл фестивальды милли фестиваль деп атанык һәм географияһын киңәйттек. Шуның өсендә Қазақстан, Кыргызстан, Татарстан, Сувашстан, Тыва, Калмыкия, Мария Эл республикаларыла бізде қатнашала 14 спектакль күрһәтәсәк біз. 13 Рәсәй регионынан һәм илдәрдән киләләр инде безгә спектакльдәр. Шулай қонақ боларақ сығышы хаусы біздің Пушкин есіміндегі Псков театры бітенді? Әйе, ол Псков театры, ол Александринка театрының филиалы бітенді. Ол милли театр деп атала. Шының үшін біз бұл спектакльді қонақ хедлайнер етіп сақырдық. Шундай бик хейбәт спектакль, Булгаковтың Морфи деп аталған алтын битлік фестивалінің номинациясында номинантланған спектакль һәм бұл спектакль біздің Өфө өсөн зур бүләк буласак деп ойлайым. Шулай ук программа турағында әйтеп үткәндә инде бына Кыргызстандан Сыңгыд Айтматовтың Ак кәмә исемле бик матур спектакле киләсәк. Бұл спектакльдың режиссеры Улан Мырза Карыбаев әйткәндәй, ул бүгенге яшь режиссерларның иң шундай талантлыһы, Рәсәйдә укыган, өметле генә түгел, ул хәзер инде исемен булдырган, Казакстанда эшләп ята, үзе Кыргызстандан. Бұл спектакль Кыргызстандан келе, үзенең укучылары менән куйган спектакль, шундай яңа форматта, бездә бит инде Академ театрда Ак кәмә спектакле булды. Бұл инде бөтенләй икенче форматта, шундай ниндәйдер яшьлек менән хугарылган шундай драйвовый спектакль дип әйтәм микән. Бұл шулай ук артабан афишаны тагыла байкаганда Казакстандан 2 спектакль килә. Шулай ук Алматы калаһынан Ғабит Мусретов исемендәге театрдан Кулагер исемле бик шәп музыкаль, пластический спектакль килә. Ул спектакль режиссеры Фархат Мулдагали спектакль Мәскәүдә Чехов фестивалендә катнашкан. Әйткәндәй, быелгы елда фестивальдә шундай сифатлы, күркәм, үзенчәлекле спектакльләр күрһәтеләсәк. Элек туганлык төрки телле театрдар фестивале булганда нисектер кысынкырак иде. Чөнки
һәрбір төрки телле театрдарда, иң шәп спектакльдәр табуы кыйын. Географияны хәзер киңәйткәс фестивальдың без Рәсәйдән иң яхшы спектакльдәр сакырабыз. Шуларның береһе Северная Осетиянан безгә Король Лир спектакле. Бик шәп спектакль. Шулай ук алтын битлек номинациясында 4 номинациялы спектакль бына Хүрәтте был спектакльдың 90-нчы елларга күсергән Гиви Валиев дигән режиссер Король Лирның Шекспирның әсәрен һәм бына Советтар Союзы таркалган вакыттагы осырды хүрәтләйбез инде. Гомумән тарихи спектакльләр дә бар. Мәсәлән, Суашстандан килә безгә спектакль, Иван Кырлай исемле куелып. Ул беренче актер «Путевка в жизнь» дип аталган бик билдәле фильмда төшкән актер турасындагы спектакль. Шулай ук яңа ысулдар менән, шунда яңа формула куелган спектакль, документаль стилистикала куелган спектакль. Шулай ук Казакстандан безгә Карагөз исемле Карагөз уларса әйткәндә инде спектакле килә. Әйткәндәй, был фестивальдың тагыла бер үзенчәлеге бар. Без милли традицияларны бүгенге форма аша күрсәтергә теләйбез. Нисек милли традициялар бүгенге көндә, бүгенге формалар, бүгенге яңа ысулдар, нисек режиссерлар куллана ошо традицияларны, нисек яңынан аса, чөнки кисәге көн менән яшәп булмай, күбеһе нишләптер туганлыкты шундай фольклорный фестиваль дип уйлай. Без инде киресенчә традицияларды яңыртабыз. Традицияны чөнки традиция үсешергә тиеш. Буна мәсәлән Татарстандан безгә спектакль килә. Шулай ук 2 спектакль. Бере Әлмәт театры, буна экранда Алтын сәс спектакле. Муса Джалилдың әсәре буенча шундай яшь режиссер куйган, бик үзенчәлекле, шундай медитативный дип әйтермен инде темпоритмда куелган спектакль. Бик кызыклы бына спектакльләргә бына кыскаса күз йөгерттек. Нинди театр сәхнәләрендә күрсәтеләсәк? Спектакльләрдән тыш шуны әйтеп китәргә теләйм. Уку дип әйтәйгәндә учебный практический занятиеларда буласак, буны күбрәк безнең ситтән килгән кунактар, тәҗрибәле кунактар оештырасактар. Шуңа күрә был спектакльдә генә күрсәтү түгел, үз ара актер осталыгын һәм менеджмент буенча безнең дәресләребездә булырга тора. Әлбәттә, төп кабул итүче буларак безнең Мәҗит Кабир исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театры бинаһында удасак, шулай ук Милли Мөстәкәрим исемендәге Милли яшьләр театры, шулай ук Татар Нур театры биналарында сыгыш буласак. Иртәгә уже башлана бит инде. Әллә кайда күк һөйләһәк тә, иртәгә Алла бирә. Кунактар белән әйткәндә килә башланалар. Менә бүген бер төркем килә иртәгә. Шуңа күрә 16 май көне 16 сәгатьтә безнең башлана тәүдә сәскә һалу бит инде безнең каралган Салават Юлаев һәйкәленә. Унан инде 15 яртыла Мәҗит Кабир исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының алдында, онда безнең Башкорт академия театрына түгел, башка Өфө театрларындагы артистлар да кунактарны каршылап килгән безнең экспертлар менән таныштыру, ягъни сакырабыз тамашасыларды спектакль генә түгел, театр алдындагы буласак тамашага ала. Зур рәхмәт әңгәмә өчен. Туганлык халыкара милли театрдар фестивале югары кимәлдә үтеп, тамашасыларны кавандырһын дип һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Тура эфир студияһында ҡунаҡта Рәсәйҙең халыҡ артисы Хөрмәтулла Үтәшев һәм Туғанлыҡ халыкара милли театрдар фестиваленең ойоштороусыһы Айһылыу Сәғитова булды. Зур рәхмәт әңгәмә өсөн.